Қайырлы күн, исеміз құрметті коллегалар. Біз Галиаскер Камал театрының 118-ші сезоны ашылышына бағышланған матбугат очрашуын башлап жиберебез. Доброе утро, здравствуйте, уважаемые коллеги. Мы начинаем пресс-конференцию, посвященную старту 118-го сезона театра имени Галиаскара Камала. И сегодня наши спикеры. Фарид Равкатович Бекчантаев, главный режиссер Татарского государственного академического театра имени Галиаскара Камала, также директор театра Ильфир Ильшатович Якупов и режиссер Айдар Талгатович Запаров. Фарид Равкатович, бірінші болып сөз сізге 118-ші сезонда тамашашылардан нендей премьералар күтті. Онда сіздің де спектакльлер қойылышып, шулар хақында қысқаша ғана сөйлеп ұссаңыз еді. Исәнмесез, қайырлы ерте. Шынында яңалыкларның берсе, біз быйыл бик ерте ачылабыз. 118-ші сезонны біз 18 августта ачып җибәрәбез. Аңлашыла традицион біз зәңгәр шәлбән ачып җибәрәбез, елда ачылабыз, ябылабыз зәңгәр шәлбән. Һәм шулай ук без әле август айында премьерлар чыгарганыбыз юк. Быйыл менә иртәрәк ачылганбыз икән. Без инде барыбер премьерасыз яши алмыйбыз. Шуңа күрә беренче премьера ул Ситса Той Илгиз Зәйниевнең пьеса буенча, режиссер Айдар Жаббаров. Аның премьерасы 25 августта. Аның репетициялары менә хәзер нык кына бара. Бу менә беренче премьера. Шулай ук традицияга уже әйләнеп бара, әйләнде инде ул традицияга. 7 ноябрьдә Марсель Сәлимҗановның туган көне, шуңа күрә без менә 2002 елдан алып ел сайын шул көннәрне без яңа спектакль белән үткәрәбез Марсель Хәкимовичның туган көнен. Һәм быел Ркаил Зайдулланың ул инде аны күптән язган, моннан кайдыр бер 7 ел элек театрга алып килгән иде ул әсәрне. Аның беренче исеме әсәрнең Хан һәм шагыйрь. Ләкин менә без исемен үзгәрттек. Хәзер аның исеме Игзәк. Игзәк близнец. Менә шул исем белән без ноябрь аенда Ркаил Зайдулланың әсәрен сәхнәгә ниһаять менгезәбез, тамашачыга җиткерәбез. Бу минемчә бик җитди әсәр, бик катлаулы. Аның барбер нигезе тарихка нигезләнгән. Ләкин шулай да ул менә бүгенге көнгә бик актуаль туры килә. Чөнки менә узган сезон беткәндәрәк без бер җиңел генә әсәр чыгардык, көзгә кайтабыз. Менә Ситса Тойда ул менә аның турында Айдар аерым сөйләячәк. Шулай ук ул менә Ркаилның әсәрен без махсус уйладык, репертуарыбызда барыбер менә ниндидер җитдирәк әсәрләр тусын дип уйладык. Киләсе тагын премьера, мин инде аны әйткән идем, мин күптән инде хыялланып йөрим. Туфан Миннуллинның ул трилогиясын, Миләүшәнең туган көне, дуслар җыелган җирдә һәм Хушыгыз. Хушыгызны мин үзем куйган идем. Менә аның алдагы ике әсәрен, Миләүшәнең туган көне һәм дуслар җыелган җиргә, менә минем мөрәҗәгать итәсем килде. Шуңа күрә мин башта менә дуслар җыелган җирдә дигән пьесын шулай ук эшләргә исәп бар. Аның распределениесе да бар. Менә шул көннәрдә башлап җибәрермен. Шулай ук безнең репертуарда бик уңышлы гына Хуш авылым спектакле бара ике өлештән. Менә Айдар Забаровның хыялы 3нче өлешендә чыгарга. 3нче өлешенә тотынырга. Шулай ук Айдар үзе сөйләячәк ул проект турында. Менә шулар, әлегә шулар. Әлбәттә, һичшиксез без Академия театры буларак дөнья күләм драматургиясенә мөрәҗәгать итәргә тиешбез дип уйлыйм. Барыбер репертуарыбызда менә быел Дон Жуансыз без калабыз. Дон Жуан төшеп калды. Шуңа күрә аның урынына
нинди дә булса без менә уйлыйбыз Айдар белән, Рамил белән чакырылган режиссер куячакмы? Чөнки менә планда бар, Алехандро Гонсалес Колумбиядән ул инде теләген белдерде. Аның теләге Шекспирның «Укрощение строптивой». Ул безнең сәхнәдә бер барган иде, куелган иде ул. Тискәрегә явызлык дип аталган бер шундыйрак әсәр. Шундый тәрҗемә белән барадыр, аның тәрҗемәсе бик абруйлы, аның тәрҗемә минем ялгышмасам Зөлфәт ясаган иде. Зөлфәт Хаким түгел, шагыйрь Зөлфәт. Менә шундыйрак планнар. Бу премьералар буенча, Ничек? Шулай ук менә сөйләшү алып барабыз Айрат Абушахманов белән. Шулай ук менә киләсе ел Альфия Авдалованың юбилее, быел аның юбилей елы. Менә белмим, без өлгерәбезме, юкмы, өлгерергә тырышырбыз. Әсәр әле язылып бетмәде. Ләкин шулай да менә планда безнең бар Альфия Авдалова турында бер спектакль чыгарырга. Менә шундыйрак безнең планнар. Инде киләсе менә планнарыбыз турында гастрольләр, фестивальләр, аны Эльфир Илшатович. Эльфир Илшатович, Сезгә бирдем, Эльфир Илшатович. Рәхмәт. Рәхмәт, хәерле көн. Фәрит абый, ул стационарда ана утырып, репетициялар ясап, бик чыгып йөрисе килми. Шуңа күрә гастрольләр һәм фестивальләр әлбәттә бар. Сентябрь айында Саранск шәһәрендә театральная осень дигән Балтийский дом үткәрә торган шундый фестиваль бар. Алар менә төрле шәһәрләрдә Россиянең үткәрәләр. Бездәген анда катнашабыз. Алар үзләре махсус спектакльне атап чакырдылар. Исәнме улым. Спектакль барачак, ул була 11 сентябрьдә. Шуннан соң инде без күп еллар булмаганбыздыр, күп еракка чыкканыбыз, Рәсәй буенча бик чыкканыбыз юк. Шуңа күрә Ижевск һәм Пермь шәһәрләренә сентябрь айында чыгабыз. Ул вакытта без юлда булганда, монда булачак безнең сәхнәдә фестиваль. Ул фестивальне Рәсәйнең театр әһелләр берлеге оештыра. Ак миграция дип атала, 22 сентябрьдән 24 сентябрьгә кадәр. Ул арт миграция фестивале буенча айрым пресс-конференциялар, матбугат чаралары булыр, чөнки анда безнең генә театр түгел. Степне әйтим, чөнки арт миграция ул гадәттә Мәскәүдә барадыр. Ул Мәскәүнең фестивале, ләкин менә былтырдан башлап, алар инде менә былтыр Екатеринбургта уздырганнар арт миграция, менә ниһаять Казанга да килеп җитәләр. Һәм ул төрле театрларда үтәчәк. Безнең театрда, Тинчурин театрында һәм татар яшь тамашачылар сәхнәсендә үтәчәк. Моңа инде айрым булырдыр дип уйлыйм. Ниндидер мәгълүматлар. Шулай ук 25 һәм 26 сентябрьдә безнең дустыбыз, дус театрыбыз Самара Рус драм театры без аларда гастрольдә апрель айында булган идек. Бу алмаш гастрольләр. Инде күптән бара бу алмаш гастрольләр безнең театр белән, алар белән элемтәлек. Һәм алар менә 25 һәм 26 сентябрьдә безнең сәхнәдә үзләренең спектакльләрен тәкъдим итәчәкләр. Шулай һәм менә 12 августта безнең әле сезон ачылмаган буларды, әмма дә ләкин без инде артистлар инде эшли башладылар һәм 12 августта Сәйдәшстанга сәяхәт. Анда да безнең оркестр һәм артистлар чыгып бәйрәм ясаячаклар. Без аның вакытын элекеге вакытта без аны обедта ясый идек, 12ләрдә. Бу юлы инде без ясыйбыз аны кички якта, сәгать 5ләрдә. Ул чөнки беренчедән иссе, икенчедән 12се ул шимбә. Ял итүчеләр барысы да шунда булачаклар һәм шунда үтәчәк безнең менә шундый мотор чара. Шулай ук әйтеп китәсе килә, менә мультимедиа комплексы Шәрык клубы эшләде июль буе. Июльдә бик күп туристлар
театр тарихы белән таныштылар һәм бик кызыклыгына чаралардан да безнең үтте. Шулай ук мастер-класслар даган барды һәм без күрәбез, чыннан даган безнең иртә ачылуыбыз даган ул әлбәттә инде Татарстан, Казан ниндидер зур туристларга бай шәһәргә әйләнде һәм ул сизелә. Июль дәвамында даган сизелде, хәзер менә август дәвамында да сизелә. Анда кич белән театр янында көтү халык күрсәгез, ондай шуңа күрә без дәгән ишекләрне ябып утырсак, шундый вакытта дөрес булмас иде. Шуңа күрә иртәрәк ачалабыз. Русча әйтергәме? Русча әйткәнче юбилейлар хакында да әйтеп узсагыз, аннары русча башларбыз. Безнең үткән сезонда инде үзенең юбилейларын билгеләп үттеләр. Аларның юбилейлары җәйге вакытка туры килгәнгә күрә, без аларны гадәттә көзгә күчереп калдырабыз. Ул Зөлфира Зарипова, Гөлсем Исангулова һәм Татарстанның атказанган артисты ул Рамил Вәҗиевнең юбилейлары бу сезонда көтеләчәк һәм аларга дагы шулай алдан хәбәр итәрбез дип уйлыйм. Шуннан соң әле менә әйтеп китәргә кирәк, Фәрит абый әйтте, 7 ноябрьдә премьера гына түгел, Марсель Сәлимҗанов исемендәге премияны дагы тапшыру булачак. Ул инде менә премьера спектакль алдыннан зур сәхнәдә. И на русском, пожалуйста, уж теперь. Все на русском. Да, действительно, мы открываемся 18 августа. Это может быть как бы необычно, но я думаю, уже скоро это будет традиция, потому что город Казань становится очень туристическим. Очень много народу ходит около театра, вечером мы это наблюдаем. Очень радуемся этому. И если в это время будут закрыты двери театра, будут не совсем хорошо. И многие театры тоже Казани открываются раньше привычного месяца октября или сентября. И да, насчет выездов, да, мы 11 сентября участвуем в фестивале «Театральная осень», его проводит Балтийский дом, Санкт-Петербург, но они в этом году решили все фестивальные спектакли показывать в городе Саранск. И сами отобрали спектакль, то есть это не наш театр, они сами наблюдают за нашим театром, это тоже очень приятно, и попросили привести спектакль «Здравствуй, мама, это я», который идет у нас на малой сцене, очень тоже интересное. Также у нас гастроли в этом году есть и в Ижевск, и в Пермь в сентябре месяце, а когда вот в сентябре месяце нас не будет, мы будем принимать у себя на площадке, и другие театры города Казани будут принимать фестиваль арт-миграции, который организует Союз театральных деятелей Российской Федерации. Также у нас пройдут гастроли Самарского театра. Самарский театр имени Горького, у нас уже давнейшие с ними связи, обменные гастроли. И 25-26 сентября они привезут свои спектакли, покажут на нашей сцене. В течение июля месяца у нас работал интерактивный мультимедийный комплекс «Шары-клуба» без выходных с часу до 8 вечера, и мы тоже можем оценить туристический поток, что он есть в Казани, и есть интерес к искусству, есть интерес к театральному искусству, и многие заходили, знакомились, им всем очень было это приятно и нужно. В этом году еще хотелось бы сказать, что 7 ноября Фарид Равкатович сказал, премьера выпускается, и перед премьерой мы будем вручать премию имени Марселя Сәлимжанова. На сегодняшний день идет подбор заявок и так далее, комиссии, обсуждений. 12 августа также пройдет музыкальный фестиваль «Сайдашстан». Это в Верхнеуслонском районе, Кызылбайрак, где были и Салик Сайдаш, и наш, конечно же, оркестр, и наши артисты там выступят с программой. В этом году... Вот сейчас, подождите, дойду.
артисты. Также у нас в 2024 году в июне состоится Международный театральный образовательный форум «Наурус». И действительно, вот проведение форума, фестиваля «Наурус» дает очень много толчков для связи с другими театрами. Допустим, вот мы в этом году фестиваль посвящали Северному Кавказу, приезжали много театров из Северного Кавказа. И там, Владикавказом, мы договорились, что организуем с ними обменные гастроли. Они к нам, мы к ним. Это тоже в 2024 году. Поэтому есть плоды такие организации фестиваля. И когда многие руководители тоже взаимодействуют. Вот, наверное, пока все. Особо ничего не забыл. Спасибо перевел. большое. Все перевел. Ойдар, сөз сізге әлігі сезонның бірінші премьерасы хақында енді айтылды. Міне Сид Сатуй хақында сізден де естігісі келе, что называется, из первых уст. Сицитуй әріптестері бара, Ефретебай айтып кетті енді. Ол шындай көптенгі қиялым еді мюзикл форматында спектакль ішлерге. Шоңа көрә вот Илгизнің нешіктір өзінен өзі Сицитуй пьеса қолға әләкті. Бик шындай юмшақ, юморы күшлі пьеса, өзі менімше іштәліклі. Шуңа күрә шул пьесаға негізленіп, біз мюзикл форматында шундай жырлы мюзикл деп бик ул громко сказано инде, но жырлар бик күп булачак. Бер анда безнең 11 жыр булачак. Ул жырлар инде безнең 2000-нче еллардагы бик популяр булган жырларны алып, артистларга, жырчыларга рәхмәт, алар ризалаштылар, рөхсәтләрен бирделәр. Шул жырларны, бик популяр жырларны алып, Илгиз Зәйниевнең пьесасына нигезләнеп, шундый бер музыкаль спектакль эшлибез. Шул хореографы Мәскәүдән София Гуржиева бик кызыклы биюләр куя. Шундый җиңел, эчтәлекле шул ук вакытта җырлы спектакль булырга тиеш. Репетицияларны бик сагынып көттек. Белмәм, миңа бик ошый шул. Рәхмәт, менә 11 популяр жыр дидегез, алар арасыннан берничәсен булса да атап узсагыз, һәрхәлдә кемнеңдер бәлки ностальгиясе бардыр. Той Иң беренче. килмәге Венера Ганиеваның, Салават Закичның без кавышмадык. Без аны әзрәк үзгәрттек бер сүзен. Габделфәт Сафин, анда Наил Табанаковның жырлары бар, Шәшкәннең жырлары. Менә шундый халыкта популяр булган жырларны алдык. Там бер кат рәхмәт әйтәм җырчыларга, рөхсәтләрен бирделәр. Шундый бик популяр жырларны алдык. Рәхмәт, демәк, мюзиклда карайсы бар икән, Аллага шөкер дияс кала. Рәхмәт, хөрмәтле коллегалар, сезнең сорауларга күчик. Рәхим итеп, если у вас есть вопросы, давайте перейдем уже к ним. Да, конечно. Газет «Суар», Татьяна Васильева, вот вы говорили, перед 7 ноября будет вручение премии Именно Азербайджану. 7 ноября. Это А там какой спектакль будет? премьерный спектакль. А название можно? Близнецы. Близнец. А автор? Автор Эркаиль Зайдулла. Спасибо. Сүйінбеке журналы. Фәрит Равкат, менә сез әйттегез, Эркаиль Зайдулла пьесасы куела дип. Монда пресс-релизда язылган Эркаиль Зайдулла пьесалары һәм тарихи материаллар нигезендә яңа спектакльләр дип. Тәгъйин алмас микән спектакльләр, аннан Абу Шахманов белән Гонсалес алар X2 спектакль куялардыр бит. Нинди спектакльләрне күз аллап торасыз? Рәхмәт. Юк, мен что-то бик аңлап бетермәдем ничек. Тарихи нәрсә? Эркаиль Пресс-релизда Зайдулла шулай язылган. пьесасын сез тарихи дип әйттегез. Ә монда пресс-релизда Эркаиль Зайдулла пьесасына битәр тарихи материаллар нигезендә яңа спектакльләр дигән сүз дә бар. Яңа Тагы да спектакльләр. һәм яңа спектакльләр. Әйе, һәм яңа тарихи материалларга менә анысы Айдар нишләптер сөйләмәде. Сорамадылар. Сорамадылар. Менә хәзер ул Димәк, менә җавап сорый. бирер тарихи булганна. Эркаилның ул тарихи дип
әйтә алмыйм инде мин, ләкин барыбер теге хан заманындагы, ханнар заманыннан алынган сюжет. Шуңа күрә ул бәлки бәйле менә Айдар Забаров шулай ук тарихка күз салмакчы була үзенең теге 3нче өлешендә Хуш авылымның. Вот. Айрат Абушахманов юк. Айрат Абушахманов әле җавап бирмәде инде әсәргә тотыначагын. Гонсалес Алехандро ул әйтте, менә аның теләге Шекспирның Тискәрегә явызлык дип исемләнгән пьеса. Менә шул. Алайса Айдарга сүз бирәбез. Тарихи материалларга нигезләнгән нинди спектакль турында сүз бар? Хуш авылымның 3нче өлеше булырга тиеш инде ул. Әлегә ул комментарийлар бирергә авыр. Ул идея башта ул идея рәвеше генә хәзер. Шуңа күрә күп сөйли алмыйм ул спектакль турында. Автор юк, документальный бит Хуш авылым. Исегезгә генә төшереп китә алам, ул вербатим рәвешендә эшләнгән спектакль 2 өлештән тора иде. Без инде анда 30нчы еллардан башлап 2000нче елга хәтлек һәрбер 10 елга 30нчы еллардан башлап 10 еллык 30нчы еллардан башлап һәрбер 10 елга бер вакыйганы алып илдә иң теге поворотный вакыйганы шул вакыйгага ниндидер бер яки истәлек, яки театрализованный мемуарларга нигезләнеп шундый кичкенә генә спектакльләр ясап һәм инде вербатим рәвешендә авылларга чыгып интервьюлар алып шул нигезләнеп шундый спектакль эшләгән идек. Хәзер вот 3нче өлешенә уйлар бар. Шул. Форматы шундый булырга тиеш, но интервьюлар алып булмас инде ул, чөнки без арткарак китәбез еллар буенча. Шуңа күрә анда андый кешеләр юктыр инде һәр яшәүче теге истәлекләр. Шуңа күрә документларга нигезләнеп ничектер менә Фәрит абый тәкъдим итте, историклар белән очрашып, шул документларга нигезләнеп эшләргә иде исәбебез. Артистлар составын әлегә әйтә алмыйм һәм форматы шул документларга шул формат булырга тиеш инде. Айдар, менә сез әйттегез, алдагы еллар менә кайсы елга хәтле? Алдагы елларны алырга планлаштырасыз. Анда точно интервью алып булмаячак. Анда точно интервью алып булмаячак. Әйе. Ну, мине 16нчы гасыр кызыксындыра. Рәхмәт. Тагын сорауларыгыз булса, хөрмәтле коллегалар, рәхим итеп. Шул кадәр дә аңлаштырырлык итеп сөйләделәр, сораулар да юк. Про спектакль рассказывать не надо, как говорит Фарид Равкач Чентаев, в спектакле надо смотреть. Вот. Микрофон. Фәрит Равкач, микрофон. Ишетелә. А? Сицутой? Белмим. Надо, значит, организовать. Вот Ильшат стараться итәйин. Постараемся, да, конечно, это зависит от состояния декорации, света, Лучше успеем ли. премьерага килергә бит. Да, Нишләп лучше сез премьера. һаман Специально- пресс-показ телисез? Да, там 3 дня, 25, 26, 27. Тем более андый спектакльгә мюзикл дип әйтәбез инде. Халык белән карарга Халык кирәк. белән, әйе. Фәрит Равкач, алар махсус пресс-показ төри, чөнки алдан кешеләргә язып, кешеләрне күбрәк Аннан да язып өчен була генә бит. фақат шуның өчен. Алдагы. Залдан Чөнки юкчыннан да премьерада бик күп очракта менә пресс-показда ул бер төрле бара спектакль. Ә инде тамашачы белән ул бөтенләй, тем более менә мондый жанрда, җиңел жанрда, тамашачы таләп итә торган жанрда. Без инде аны берничә мәртәбә игътибар иттек. Менә безнең артистлар да менә карыйлар, пресс-показга килеп иртәрәк карыйк әле. Шанс премьерага бөтенләй икенче спектакль. Шулай. Шуңа күрә сез теге пресс-показга омтылмагыз әле. Значит,
Уважаемые коллеги, идем непосредственно на премьеру 25 Да. августа. Съемки журнала. Фәрит Рәхәтович, тагы бер сорау менә, башка театрлар премьераларны штамплап кына торалар, счетна сайын премьера чыгаралар дисәң дә була. Ну, Тинчурин менә узган сезонда Кариевлар. Ә сез премьераларга ничектер кысмыррак, бу нәрсә белән аңлатыла? Менә ул нидән баснясы бар. Крыловныкымы или Габдулла абыйныкымы. Теге арыслан урманда хәбәр тарала. Арысланның баласы туган икән. И бөтен хайваннар инде җыелалар инде кытларга. Арысланны царь звери бит инде. И куян килде. Карый бер генә теге бала. Бу аптырады. Безгә атна саен гит буны шарбала табабыз кроликлар. Ну сез бит кроликларны табасыз, без бит арысланны табабыз. Рәхмәт. Рузилә Мөхәммәтованың сорауы булмау бик кызыклы. Шундый сүз әйткәндә гадәттә Рузилә апаның сораулары күп була торган иде. Юкмы? Юк. Алайса, хөрмәтле коллегалар, сораулар булмаган очракта без шулай бик тиз генә тәмамлыйбыз булып чыга. Димәк, беренче премьера 25 август көнне Ситсатой Айдар Җаббаровның һәм аңа 12 кадәр әле 12 августта булачак Сыйдашстан. зур концерт Сыйдашстан дип аталган. Шунда күршербез дигән теләктә калабыз һәм театрга яңа сезонда фәкать уңышлар һәм тамашачылар күп булсын дигән теләктә калабыз. Рәхмәт.